الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Менің исемім Сәлімжан Хазрет, мен бүгін енді Юсуф Хазретін алмаштырырмын, ол бүгін дәрісте бола алмады. Шуңа күрә безнең бүгенге дәресебез инде ахират дәресләренә бәйле булмаган икенче бер тематикага кагылышлы дәресебез булыр. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә Коръәндә күп кенә аятларын кешелек тормышына тулы бер кагыйдә чыгарырлык тирән мәгънәле аятлар иңдергән. Һәм шуңа күрә Коръәннең нинди генә аятларын алмыйк, Коръәннең нинди генә сүрәләрен алмыйк, һәр берсендә диярлек без инде күрә алырбыз, таба алырбыз махсус бер аятларны, аларны безнең тормышыбызга җайласак, безнең тормышыбызга көйләсәк, безнең инде менә абачык иттереп, безнең бөтен халәтебезне күрсәтә торган аятлар. Һәм шуңа күрә Һәм шуңа күрә бүгенге дәресемдә Аллаһ Тәгалә Муса алейхиссалам һәм Бану Исраил кавмы белән булган вакыйгадан чыккан кагыйдә турында сөйләп үтәсем килә. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 60-нчы аятында әйтә: "Ва из истасқа Муса лиқаумихи", һәм менә Муса ди, шүлдән күп иттереп йөргәч, Бану Исраил кавмы белән шулай бит, күпме тилмергәч, ул Аллаһтан су сорый башлады ди. Эшәргә су сорый башлады дигәч, һәм без ди Мусага нәрсә дип әйттек ди? Ташны, тауны таягың белән сук, яр дип әйттек ди. Һәм шунда шул таштан 12 чишмә ага башлады ди. Һәм һәр бер кеше, һәр бер кабилә үзенең чишмәсен белде. Шуңа күрә ашагыз, эшегез, Аллаһ биргән ризыклардан ашагыз, эшегез, һәм җирдә фәсад таратучы, бузыклык кылучылардан булмагыз дип әйтте Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Димәк, менә бу аят нәрсә турында сөйләнә? Бу аят Муса алейхиссалам һәм Бану Исраил кавмы. Алар инде ничә ди булганнар? Ничә кабилә булганнар? Алар 12 кабилә булганнар. Муса алейхиссалам белән бергә 12 кабилә, 12 туганлык дип әйтик инде, 12 гаилә, һәм алардан таралып киткән Бану Исраил халкы. Бүгенге көндә ул иудей дип аталар, шулай бит, еврейлар. Һәм булай тилмергәч, булай озак йөргәч, Аллаһ Тәгаләдән дуа кылып сорагач, Аллаһ Раббыбыз Мусага таягың белән сук һәм таудан ярылып 12 чишмә агыр дип әйтә. 12 төрле җирдән су агып чыгар, шуннан эчерсез, туйнырсыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм безгә кирәкле булган урынысы нәрсә? Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм шул 12 чишмәнең кемгә икәнлеген һәр берсе белде ди. Ягъни һәр бер кеше, һәр бер кабилә үзенең чишмәсен белде һәм таныды дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә менә безгә дәресебезгә кирәкле булган мәгънәсе, ягъни һәр бер кеше үзенекен белде. Һәр бер кеше үз урынын белде. Һәр бер кеше үзенә тиешле булганысын аңлады, үзенең кемлеген белеп аңлады һәм инде үзенә булганысын гына алды дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ Тәгаләнең монда хикмәте дә бар, шулай бит. Чөнки халык күп, шулай бит. Ирләре, хатыннары, балалары бик күп. Алар үзара бүленгәннәр 12 кабиләгә, 12 туганлыкка. Әйме? Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә менә шул рәвештә аларга су бирмәгән булса, булар үзара ызгышып, талашып бетерләр иде. Кемнеке кемгә, миңа, сиңа, һәм башкасы миңа җитмәде, миңа күбрәк булды дип, нәрсә эшләрләр иде? Үзара талашып, ызгышып бетерләр иде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, Аллаһ Тәгалә Раббыбызның нигъмәте һәр бер кешегә бирде, һәр бер гаиләгә, һәр бер кабиләгә, һәм һәр берсе кешенекенә тыгылмады. Һәр берсе үзләренекен белде, һәм шул килеш Аллаһ Тәгалә Раббыбызның нигъмәтен нәрсә эшләделәр? Тавыш-тынсыз инде риза булган хәлдә кабул иттеләр.
Һәм бу аятның нәтиҗәсе нинди? Бу аятның нәтиҗәсе һәрбер кеше үзенең кем икәнлеген аңлап, шуңа карап гамәл кылырга тиеш. Үзеннән чыгып, табигатына карап. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Исра сүрәсендә 84-нче аятта әйтә: "Кул куллу я'малу аля шакилатиhi" дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә бу аят алдыннан күферлектә булганнар, гөнаһ кылучылар, алашуда булучылар хакында сөйләгәч, Аллаһ Раббыбыз нәрсә дип әйтә? Әйтте, эй Мөхәммәд, әйт, һәрбер кеше табигатына карап гамәл кыла дип. Һәрбер кеше табигатына карап гамәл кыла дип әйтә, һәм шуңа күрә ул шундый ишлек белән, ул шундый табигаты белән, ул шундый характер белән дип әйтергә була, шулай бит. Барлыкка китерелгән, һәм шуңа карап ул инде ул гамәлен, эшләрен кыла дип әйтә. Икенче тәфсир галимнәре инде бу аятны икенче төрле аңлаттылар. Алар әйттеләр, һәрбер кеше ди үз юлын сайлап ала дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә менә бу дөньяда, әйме, кеше кемдер мәсәлән изгелек кыла, кемдер бозыклык кыла, кемдер мәсәлән гөнаһлар кыла, кемдер күферлектә йөри, кемдер Аллаһка душманлык кыла, кемдер Аллаһ Раббыбызга гыйбадәттә йөри. Һәм шуңа күрә кыямәт көнендә Аллаһ Раббыбызга душман булган кеше Аллаһ Раббыбызның газабына юлыкканда ул әйтә алмас: "Я Раббым, син мине нахакка кимсетәсең, син мине гаделсез рәвештә җәһәннәмгә җибәрәсең" дигәч, алар дип берсе дә әйтә алмаслар. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте ди? Һәрбер кеше үз юлын сайлый дип әйтә. Бер кемне дә көчләп эшләтмәделәр. Бер кемне көчләп, мәсәлән, гөнаһ кылдырмадылар. Хәтта динебездә көчләп эшләтсәләр дә, аның гөнаһысы язылмый. Динебездә кешегә көчләп нинди дә булса, ниндидер күфрлек булсынмы, яки гөнаһ эшләтсеннәрме, үз ихтиярыннан башка тормышына, сәламәтлегенә янап эшләтсәләр, ул гөнаһ язылмый. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз әйтүенчә, һәрбер кеше табигатына карап гамәл кыла дип әйтә. Өченче хадистә Аллаһ илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны сахабаларга карап нәрсә дип әйтә? Сезнең һәрберегез дип әйтә, сезнең һәрберегезгә җәннәттә урын әзерләнгән ди, һәм шулай ук җәһәннәмдә дә урын әзерләнгән ди. Әле сез моны Юсуф хәзрәт белән үтерсез әле, җәннәт белән җәһәннәмгә килеп җиткәч, әйме? Әмма ләкин пәйгамбәребез нәрсә ди? Һәрберегезгә дип әйтә. Әбу Бәкер булсынмы, ул Гомәр булсынмы, башка сахабалар булсынмы, җәннәттә бер урын әзерләнгән ди, һәм җәһәннәмдә урын әзерләнгән ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә Раббыбызның тәкъдире. Һәм шуннан соң сахабалар инде шаккатып, эй Аллаһ илчесен эшләргә инде хәзер тәкъдиребезне көтеп кенә утырыйкмы дип әйтә. Берәр дә эшләмичә, ни язылган шунсы булсын дип көтикме дип әйткәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди? Юк ди. Гамәл кылыгыз, эшләгез дип әйтә. Изгелекләрегезне арттырыгыз һәм һәрбер кешегә нәрсә өчен яратылды, шул гамәлләр җиңеләйтелер дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Әгәр дә бу кеше җәннәт өчен яратылган булса, һәм аның барачак урыны җәннәт икән, аңа җәннәт гамәлләре җиңеләйтелде. Ничек кенә булмасын, чөнки теге кешеләр теге изгелек кылганда да бит инде кемдер тырышып эшли, кемдер мәсәлән ялкаурак була, кемдер мәсәлән теге бик каты инде күп гыйбадәтләр кыла, кемдер әзрәк кыла. Әмма ләкин гомум алганда, әгәр дә ул җәннәт юлына хәстәрләнгән икән Аллаһ Раббыбыз тарафыннан, ул вакытта аңа изгелек юлы җиңеләйтелә дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шулай ук, әгәр дә кеше барачак урыны мәңгелек җәһәннәм икән, һәм инде ул шунда булачак икән, димәк, аңа җәһәннәм юлы да җиңеләйтелгән дип әйтә Пәйгамбәребез. Һәм ул тормышыбызда еш кына очрый. Менә кайсы бер кешеләр, аның бөтен туганнары мәсәлән, булырга мөмкиннәр гыйбадәт әһелләре, аның бөтен туганнары мәсәлән изгелектә булырга мөмкиннәр, әмма ләкин моңа үтеп тә керми. Ничек кенә тырышмасыннар, ничек кенә җиткермәсеннәр, ничек кенә аңлатмасыннар, моның барыбер бөтен булган сүзе, ярар безгә җәһәннәм дә җитәр инде дип әйтәләр мәсәлән кайсы берләр. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбызның хикмәте шиксез. Һәм әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзе белә торган гыйлем сәбәпле нинди дә булса кешегә
барачак урын җәһәннәм итеп билгели икән, яки нинди дә булса кешегә барачак урын җәннәт дип билгели икән, бу инде шушы кешегә шул гамәлләр җиңеләйтелә дип әйтелә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәм аның илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям төрле сүзләр белән безгә бер мәгънәне аңлаталар. Төрле аятларда, төрле хадисләрдә безгә бер мәгънәне аңлаталар, ягъни һәрбер кеше Аллаһ Тәгалә аңа нинди мөмкинлекләр биргән, Аллаһ Тәгалә аңа нинди җиңеллекләр насыйп иткән, кеше иң беренче үзендә шуны танырга тиеш. Менә икенче сүзләр белән алмаштырып әйтсәк, мәсәлән, талант дип әйтергә була. Әйме? Аллаһ Тәгалә әгәр дә кешегә нинди дә булса өлкәдә талант биргән икән, димәк, иң беренче иттереп кеше шул Аллаһ Тәгаләнең бүләген танырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, Аллаһ Тәгаләнең бүләге дип танырга, кабул итәргә тиеш. Һәм кешенең мөмкинчелекләре дә төрле. Бу дөньяда күпме генә кеше булмады, алар берсе дә бер тигез түгел. Шулай бит. Кемнеңдер, мәсәлән, теге рус әйтмешли математический склад ума дип әйтәләр инде, шулай бит. Кемнекедер, мәсәлән, анда күбрәк, мәсәлән, язу булсынмы ул, мәсәлән, яки рәссамлык һәм башка төрле ниләр булсынмы, мәсәлән, әйме, талантлары, мөмкинчелекләре булсынмы, шуңа күбрәк ние ачыла. Кемнеңдер, мәсәлән, куәте зур, аңа, мәсәлән, нәрсә дә булса бирсәң, ул аны теге авыр физик эшне башкара эшли. Кемнекедер күбрәк, мәсәлән, инде акылы эшли, кемнекедер күбрәк теле эшли, инде шулай бит әйе. Әмма ләкин һәрбер кеше менә шушы Аллаһ Тәгалә Раббыбызның инде танырга тиеш Аллаһ биргән шушы мөмкинчелекләрне. Һәм әйтергә кирәк, кешелек берсе дә бер тигез түгел. Камил булган кешеләр кемнәр генә булдылар? Пәйгамбәрләр генә иде. Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям, шулай бит. Аның нинди генә ягын карама, аның һәрбер җирдән камиллек сыйфатлары күренә иде. Көчлелеге, мәсәлән, сахабалар әйтәләр иде, без ди Аллаһ илчесендә 30 ир-ат кеше бар дип сөйли идек дип әйтә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әдәп әхлагы ягыннан ул бик түземле иде, бик сабыр иде, шулай бит, һәм бик ярдәмчел иде, килгән кешене бер кашында бурып җибәрмәде. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә эшләде? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям сыйфатлары, ягъни инсанлык, кешелек сыйфатлары камил иде. Әмма ләкин пәйгамбәрләрдән кала кешеләр, калганнар, алар инде нәрсә? Алар инде бер дәрәҗәдә түгел. Алар төрледән төрле. Һәм шуңа күрә кеше әгәр дә бу дөньяда яхшы уңышка ирешим дип әйтә икән, аның нәрсә килеп чыга? Нинди яхшы ягы бар? Нинди теге җиткән ягы бар дип әйтәбез, әйме? Шул ягында күркәм гамәл кылып, Аллаһ Тәгалә риза булган хәлдә гомерен үткәрергә тиеш. Һәм менә безнең динебездә, уммәтебездә иң алдынгы кешеләр кемнәр алар? Самые лучшие люди в нашей умме. Кемнәр алар? Сахабалар, пәйгамбәребезнең сахабалары, шулай бит. Пәйгамбәребез белән бергә яшәгән һәм каннарын, малларын, вакытларын нитмичә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям кызганмыйча, пәйгамбәребез өчен саклаган кешеләр, шулай бит, пәйгамбәребезгә иман китереп, аның якыннары, дуслары булып, аңа тернәк булып, шулай бит, аның белән бергә яшәп, мөселман булып үлгән кешеләр сахабалар. Һәм хәтта алар бездән дә яхшырак Аллаһ Тәгаләнең бу кагыйдәсен аңлыйлар иде. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Һәрбер кеше үз чишмәсен таныды дип әйтә. Белде ди кайда икәнлеген дип әйтә. Һәрберсе үз чишмәсен белде. Һәм шуңа күрә сахабалар арасында да бар иде төрледән төрле кешеләр. Бар иде, мәсәлән, Абдурахман ибн Ауф сату алуда бик көчле булган һәм инде бик зур осталыклар күрсәткән кеше. Аның турында тарих галимнәре әйтәләр, Абдурахман ибн Ауф җирне кулына алганда дип әйтә иде ди, мин бу җирне ничә итеп алтынга әйләндерергә икәнлеген инде күрә идем дип әйтә. Уйлап карагыз, әйме? Теге әйтәләр бит хәзер бүгенге көндә теге модный сүз, теге предпринимательская жилка дип әйтәләр. Шулай бит. Кара җирне, туфракны кулыма алганда, инде аны ничек алтынга әйләндерергә була икәнлеген инде белә идем дип әйтә.
Шулай бит. Димәк, аның хәвәскәрлеге, аның шушы маһирлыгы сатуга бирелгән. Шулай бит, сату алу эшендә. Бар иде сахабалар, мәсәлән, ул көч-куәт иясе иде, мәсәлән. Шулай бит. Сугышларда булсынмы, ниләрдә булсынмы, ул алдынгы сафларда булып, шулай бит, инде гаскәр дошманына беренче итеп ыргылучылар бар иде. Бар иде, мәсәлән, сахабалар, Абу Хурайра исемле сахаба, ул ислам динен 8-нче елда кабул итә. Хижрәт буенча 8-нче ел, ягъни пәйгамбәребез вафатына хәтлек 2 ел кала. 2 ел гына ислам динен кабул итә, әмма ләкин бөтен вакытын пәйгамбәребезнең сүзләрен тыңлауга сарыф итә. Гел мәчеттә утыра, чөнки ул ярлы була. Һәм инде Әхлус Суффа дигән кешеләр бар иде пәйгамбәребез заманасында. Алар инде ярлы һәм мискин хәлдә булган сахабалар иде. Аларның турыр урыннары һәм ашар җирләре булмаганга, мәчеттән стенасыннан төшерелгән теге навес белән, навес алдында яши иделәр. Һәм кешеләр әгәр дә садака алып килә торган булсалар, шуларга гына тарата иделәр. Һәм Абу Хурайра шулар исәбеннән иде. Әмма ләкин бөтен вакытын мәчеттә үткәрде. Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям күпчелек вакытта мәчеттә үтә иде. Һәм шуңа күрә башка сахабалар, мәсәлән, базарда сатканда, башка сахабалар гаиләләрен караганда, башка сахабалар, мәсәлән, теге финик пальмаларын, җирләрне эшкәрткәндә, ул бөтен вакытын пәйгамбәребез янында үткәреп, аның сүзләрен истә калдырды, ятлады. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә бөтен сахабалардан да иң алдынгы булган һәм иң күп хадисләрне риваят кылучы Абу Хурайра булып санала. Ул 7000-нән артык хадисләрне безгә җиткергән. Һәм шуңа күрә нинди генә китапны ачып карамыйк, нинди генә вагызлар китабын ачмыйк, нинди генә дәреслекне алмыйк, бөтен җирдә Абу Хурайра, Аллаһ аннан риза булсын, әйтте, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям булай дип әйтте. Һәм шуңа күрә хадисләрне күп риваят кылучы Абу Хурайра иде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә аның маһирлыгы гыйлемгә бирелгән. Аның маһирлыгы ятлауга, шушы пәйгамбәребезнең хадисләрен өйрәнеп, ятлап, үзеннән соң килә торган буынга җиткерүгә юнәлгән иде. Сахабалар арасында бар иде шундыйлар, кичкенә яшьләренә карамый, кичкенә гомерләренә карамый, бик акыллы, бик зиһенле һәм бик хикмәтле итеп үзләрен күрсәтүчеләр булды. Кемнәр иде ул? Мәсәлән, Абдуллаһ ибн Аббас, пәйгамбәребезнең тегерчә әйтмешли двоюродный энекәше. Әйме? Атасының, абыйсының малае Абдуллаһ ибн Аббас. Һәм бу сахаба өчен, һәм ул бик яшь иде пәйгамбәребез исән вакытында, ләкин шулай да пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аның өчен дуа кылды. Һәм нәрсә дип әйтә? Эй Аллаһ дип әйтә, шушы егеткә, шушы малайга тәвилне өйрәтте. Ягъни Коръәнне аңлатуны, Коръән аңлавын өйрәт дип әйтте. Һәм шуңа күрә Абдуллаһ ибн Аббас Коръәндә нинди генә аят иңмәсен, ул аят кайчан, ул аят нигә һәм ул аят нинди мәгънә белән иңгәнлеген белә иде. Һәм шуңа күрә Абдуллаһ ибн Аббас вафат булган көнне бик күп халык кайгырыштылар, җылаштылар. Һәм ул үлгән көнне нәрсә дип әйттеләр? Бүген диңгез үлде дип әйттеләр. Ягъни гыйлем диңгезе бүген вафат булды ди, китеп барды дип әйтә. Һәм шуңа күрә бик зур кайгыда булдылар. Һәм икенче төрле итеп аны хәтта Коръәннең тәрҗемәчесе дип атыйлар иде. Тәрҗүманул Коръән, Коръәннең тәрҗемәчесе. Менә шул Абдуллаһ ибн Аббас нинди кызыклы вакыйга була аның белән бергә. Пәйгамбәребез вафатыннан соң беренче халифа булды Абу Бакр ас-Сиддиқ, шулай бит. Икенче тугры халифа булды Умар ибн Хаттаб, шулай бит. Һәм Умар ибн Хаттаб ул үзе халифалык иткән чорда шундый бер яңа әйбер кертә. Ул Бәдер сугышында катнашкан зур сахабаларны җыеп, алардан шура ясады. Шура җыелышалар. Мәсәлән, дәүләттә нинди дә булса бер проблема килеп чыга, нинди дә булса бер эш килеп чыга, һәм җыйнаулашып, уртаклашып, күмәкләшеп, шул проблеманы шиша иделәр. Уйлаша иделәр, фикерли иделәр, һәм аңлаганыгызча инде Бәдер сугышында катнашкан сахабалар, алар инде гомер вакытында зур-зур карт кешеләр иде инде, шулай бит, яшь малайлар түгел, яшь егетләр түгел, алар инде тормыш тәҗрибәсен күргән, тормыш ачысын татыган, пәйгамбәребез белән саллаллаһу алейһи ва саллям күп вакытын уздырган кешеләр иделәр. Һәм шул шурага Умар ибн Хаттаб бер вакытны
шушы кечкенә яшь егетне Габдуллах ибн Аббасны кертә башлый. Яшь егет, бабайлар утыра каршысында. Яшь егет, һәм булар инде Умар нәрсә теле инде? Моны да алып кереп бергә уртаклашалар, фикер йөртәләр, уйлыйлар, нинди дә булса проблемаларын чишелешләре хакында. Һәм Бәдер сугышында катнашкан сахабалар инде шакката башлыйлар. Эй Гомар дип әйтәләр, бу ди безнең улларыбызга тиң бит ди. Безнең малайларыбыз кебек ди. Нишәп син аны безнең белән бер өстәлдә утыртасың? Нигә син аны теге безнең малайларыбыз яшендәге булган кешене алып керәсең дигәч, Умар ибн Хаттаб аңа нәрсәне сорый? Наср сүрәсен укы ди. Нәрсә аңлыйсың син Наср сүрәсеннән ди? Иза жаа насруллахи вал фатх. Беләсез бит шул сүрәне шулай бит. Һәм ул инде шушы сүрәне тәфсир кылганда нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә бу сүрә аша пәйгамбәребезгә үлеменең якынлашканын хәбәр итә дип әйтә. Шушы өстәл артында утыручылар, шурада булучылар, алар берсе дә шушы тәфсирне әйтмәгән булалар. Аллаһ Тәгалә инде истигъфар кылырга куша, Аллаһ Тәгалә ачылыш белән сөендерә дип әйтәләр. Әмма ләкин берсе дә Габдуллах ибн Аббас әйткән шушы тәфсирне әйтә алмыйлар. Һәм шуннан соң шушы тәфсирне әйткәннән соң пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә хәбәр бирде, үлеме якынлашуын хәбәр итте дигәч, Умар әйтә, мин дә шушы сүрәдән ди, нәкъ шушы мәгънәне генә таныйм дип әйтә. Умар ибн Хаттаб. Һәм шулай итеп, ул нәрсәне исбатлый? Шушы егетнең зиһенлелеген, шушы егетнең акыллылыгын исбатлап, шурага кертеп утырта һәм теге зур сахабалар белән бер тигез рәвештә фикер йөртергә, уйлашырга чакыра. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, әйткәнемчә, менә сахабалар арасында бар иде уста атта йөрүчеләр, бар иде сату-алу эшләрендә зур осталык күрсәткәннәр, бар иде гыйлемгә маһир булганнар, бар иде башка төрле ниләре булган сахабалар. Әйме, шулай итеп, алар берсе дә икенче өлкәгә тыгылмадылар. Икенче өлкәгә үзләрен кай мин монда попробовать итим әле үземне, бәлки монда үземне таба алмамын микән дип, алар нәрсә эшләмәделәр? Башкаларның инде уста шушы ниләренә, өлкәсенә кермәделәр. Һәрберсе үзенең нәрсәдә маһир булганлыгын белеп, үз урынын белделәр һәм үзенең өлкәсендә ничек иттереп кешеләргә, ничек иттереп ислам өммәтенә, ничек иттереп Аллаһ Тәгалә риза булган юлга күбрәк файда китерим дип тырыштылар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук тагын бер мисал, Малик ибн Анас исемле бер галим турында әйтеп үтәсем килә. Бу инде Малик ибн Анас Мәдинә шәһәрендә яшәгән һәм Абу Ханифа хәзрәтләре белән бер заманда, якынча бер заманда яшәгән кеше. Алар хәтта очрашалар, аларның хәтта теге китапларда диспутлары китерелә. Ягъни Абу Ханифа белән бер заманда яшәгән галим, зур бер галим. Аны инде хәтта икенче сүзләр белән Имаму Дарил Хиҗра дип атыйлар иде, ягъни хиҗрәт урыны, Мәдинә шәһәренең имамы дип атыйлар иде. Зур бер галим, һәм аның бөтен эше мәчеткә кереп дәрес бирү, кешеләрне җыю, аңлату, җиткерү, аятларны, хадисларны өйрәнү, аның шушы эше иде, һәм аның дәресләренә бик күп кеше килә иде. Һәм көннәрдән бер көнне бу галимгә, Имам Маликкә Умар ибн Хаттабның нәселеннән булган оныгының оныгы, әйме, Абдуллах ибн Абдул Азиз әл-Умари хат яза. Һәм бу хат язучы Абдуллах ибн Абдул Азиз әл-Умари ул нәрсә белән данлыклы була? Ул бик зур һәм бик тырыш гыйбадәт кылучы була. Ягъни бөтен вакытын изгелектә, бөтен вакытын гыйбадәттә, намазларда үткәрүче кеше була. Һәм бу Имам Маликкә хат яза, һәм нәрсә дип әйтә хатында? Калдыр инде син ул эшеңне дип әйтә. Әйдә үзең генә кал. Үзең генә булганда гыйбадәт кыл. Аллаһ Тәгалә Раббыбызга йөрәгең белән юнәл. Үзең генә бул. Нәрсәгә кирәк сиңа ул кешеләрнең җыелышулары? Нәрсәгә кирәк сиңа инде ул теге өйрәтеп гыйлем таратулар? Үзең турында уйла. Гыйбадәт кыл, изге гамәлләр эшлә дип, аны гыйбадәткә чакыра. Һәм шунда Имам Малик җавап итеп мондый сүзләрне әйтә. Дөреслектә Аллаһ ди, кешеләр арасында ничек ризыкларын бүлде, шулай ук аларның гамәлләрен дә бүлде дип әйтә. Һәм кемгәдер дип әйтә, Аллаһ Тәгалә бәлки намаз ишеген ачадыр дип әйтә. Әмма ләкин ураза ишеген ябадыр бәлки дип әйтә. Һәм шулай ук кемгәдер бәлки Аллаһ Тәгалә
садака ишеген ачадыр дип әйтә, һәм ураза ишеген бәлки ябадыр дип әйтә. Һәм кемгәдер Аллаһ Тәгалә бәлки көч-куәт биреп, гаиләсен, динен, ватанын сакларга, сугышта катнашырга мөмкинчелек бирәдер бәлки, әмма ләкин намаз ишеген ябадыр бәлки дип әйтә. Ләкин гыйлемне тарату һәм гыйлемне өйрәнү изгелекләре арасында иң фазиләтле эш, һәм мин ди Аллаһ Тәгалә миңа нәрсә ачты, нинди ишекне ачты, шуңа риза булдым дип әйтә. Һәм мин дип әйтә, син нәрсә эшләгәнеңне мин шушы урындыкта, шушы урында нәрсә дип әйтә инде? Син нәрсә эшләгәнеңне мин дә шушы урындыкка утырганчыга хәтлек эшләми калмаганмындыр дип әле дип әйтә шушы галим, һәм икебез дә ди хәерлелектә дип әйтә, икебез дә яхшылыкта ди, һәм икебез дә Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә бүлеп бирде, шуңа риза булсак иде дип әйтә шушы галим. Беренчедән, карагыз, менә монда инде теге әзрәк зуррак булды ни цитатасы әйме. Нәрсә дип әйтә Имам Малик? Беренчедән, бу гыйбадат кылучыга, бу данлыклы бер ул да галим була инде шушы Габдуллаһ ибн Абдул-Азиз әдәп белән җавап бирә. Бер караганда теге нәрсә дип әйтә? Җитәр инде сиңа мәчет, җитәр инде сиңа дәресләр бирергә. Әйдә гыйбадат кылырга, әйдә ялкаланып утырма. Намазларыңны кыл, уразаларыңны тот, башка гыйбадатларыңны кыл, үзең турында уйла дип әйтә мәсәлән. Һәм менә уйлап карагыз әйме? Әгәр дә безнең бүгенге көндә әгәр дә шулай мәчеттә дәрес бирүче бер хәзрәткә шулай дип әйткән булсалар, кайсысы гына сабыр итеп мәсәлән теге дәшмичә түзеп калыр иде микән? Син нәрсә, астагфирулла, мин фәлән хәзрәт, фәлән җирдә укыган, фәлән ниткән, син миңа шундый сүзләр язасың дип инде, әйтәсең дип мәсәлән, кем генә түзмичә калыр иде микән? Әмма ләкин Имам Малик әдәбен саклап, матур итеп җавап бирә. Кышкырмый, талашмый, төрле сүзләр белән әйтмей, урынына күрсәтмей. Шулай бит не показывает ему на место. Һәм нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә гамәлләрне, ризыкларны бүлгән кебек бүлде дип әйтә. Ягъни кемгәдер намаз кылу, монда фарыз намазлары турында сүз бармый, белегез. Монда фарыз уразалары турында сүз бармый. Монда нәфил намазлары, нәфил уразалары турында сүз бара. Ягъни фарызларны бөтенсе дә үтиләр. Һәрбер мөселман үтәргә тиеш. Фарыз уразаларны бөтенсе дә үтиләр. Һәрбер мөселман үтәргә тиеш. Әмма ләкин фарыздан тыш, өстәмә булган, мустахаб булган, сөннәт булган, нәфил булган гыйбадәтләрне Имам Малик нәрсә дип әйтә? Кемгәдер намаз җиңеләйтелгән ди. Ул төне буе намазда башып чыгарга мөмкин мәсәлән. Ул мәсәлән, сөннәттә килгән мустахаб намазларның берсен дә калдырмаска мөмкин мәсәлән. Әмма ләкин ураза тотуга килгәндә, аңа бәлки авыррактыр мәсәлән. Һәм атнасына мәсәлән 2 көн тоту, айына 3 көн тоту, ак төннәрне ураза тоту, һәм башкасы, шушы уразалар бәлки аңа авыррактыр. Кемдеңдер мәсәлән кыш куәте булып, инде кулы яхшы эшли, аягы яхшы эшли, әмма ләкин әгәр дә уйлау, фикерләү, нинди дә булса шутлау, санап утыру дигәнгә әйбергә килгәндә, бәлки аның мәсәлән андый осталыгы юктыр. Һәм шуңа күрә бу галим нәрсә дип әйтә? Кешеләр ди төрле дип әйтә. Бер дәрәҗәдә түгел. Һәм дип әйтә, әмма ләкин бөтен гамәлләргә карый, иң хәерлесе ул әлбәттә гыйлемне өйрәнү һәм гыйлемне тарату дип әйтә. Һәм шуңа күрә галимнәр инде бу хакта бик күп әйтәләр. Һәм мисал өчен, әгәр дә хәтта мәсәлән мәчеткә кергәндә ди, без бит инде башта мәчетне сәламләү намазын укыйбыз бит. Шулай бит, мәчетне сәламлибез, тәхиятул мәҗид намазын укыйбыз. Әгәр дә дип әйтә, дәрес барса дип әйтә, дәрес барса, әйме? Дәрескә килеп утырып, дәресне тыңлауын хәерлерәк дип әйтәләр. Намазны, шушы тәхиятул мәҗид намазын укымыйча, килеп тыңлап, үзеңә, динеңә, ахиратыңа файдалы гыйлемнәрне өйрәнү, тыңлау яхшырак дип әйтәләр мәсәлән кайсы бер галимнәр. Һәм шуңа күрә гыйлем алу иң зур гыйбадат мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде әлхәмдүлилләh менә тырышып килгәнсез шулай бит, шушы кич белән, шалкын кичләрен шулай бит зур шәһәрдән шулай җыелгансыз, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә әҗр саваплары насыйп итсен. Һәм белегез җәмәгать, бу иң кадерле һәм иң әҗр саваплы эш. Һәм шулай кайда гына булмасын. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең сүзен өйрәнү дәресе булсынмы, пәйгамбәребезнең хәдисләрен өйрәнү булсынмы, галимнәребезнең мирасын калдырган дини, рухи мирасларын өйрәнү дәресләре булсынмы, һәммәсе дә зур әҗр саваплы эш. Һәм нәрсә дип әйтә бу галим? Мин ди шушы мулла буларак, галим буларак,
шушы дәрес алып баручы буларак дип әйтә, нәрсә дип әйтә? Синең кебек эшләрне эшләмичә, бу урындыкка килеп утырмас идем дип әйтә Имам Малик. Имам Малик мәчеттә аның үз урындыгы була, шулай бит. Үзе турында нәрсә дип әйтә? Синең эшләгән эшләреңне, ягъни гыйбадәттә тырышлыкны күрсәтмәсәм, Аллаһ Тәгалә ми китермәс идем инде мондый урынга дип әйтә Имам Малик. Һәм бу инде әлбәттә мактану сүзләре түгел аның тарафыннан, шулай бит. Әмма ләкин аның инде тәкъвалы булганлыгын күрсәтә һәм аның тормышы да шуны исбатлый. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бүгенге көндә дә әгәр дә без менә шушы кагыйдәләрне, менә шушы галимнәрдән килгән вакыйгаларны бүгенге көнгә инде туры китерсәк, бүгенге көндә карасак, менә еш кына кешеләрдән шундый сүзләр ишетергә туры килә. Әгәр дә берәрсе мәдрәсәгә барып укыса, әгәр дә берәрсе мәсәлән дини уку йортына укырга керсә, нәрсәгә кирәк инде ул? Нәрсә эшлисең инде? Кем буласың инде? Мин хәтта үзем дә укып бетереп кайткач, әтиемнең апасы бар, апасының ире инде миңа әйтә инде. Ну, кайттыңмы үскәнем? Кайттың. Яра, кайсы заводка эшләргә барасың инде хәзер дип әйтә инде миңа инде. Һәм шуңа күрә кешеләрнең бүгенге көндә нигәдер, менә шушы дин өлкәсендә уку булсымы мәсәлән, гыйлемнәрне өйрәнү ни булсымы мәсәлән, бик нигә санамыйлар. Бик яхшыга санамыйлар. Нәрсәдер эшләргә кирәк, җир сөрергә кирәк мәсәлән анда яки башкасын итәргә кирәк. Әмма ләкин әгәр дә булай уйлап карасаң, кешеләргә бит инде Аллаһ Тәгаләнең сүзен җиткерү, ул бит хәерле гамәл, шулай бит. Кешеләргә мәсәлән хәреф таныту, кешеләргә намазны өйрәтү мәсәлән хәерле гамәл, ул һәрбер кеше өчен шулай булып торырга тиеш. Һәм шуңа күрә кешеләрдә ни өчендер менә шушы үлчәү билгеләре төрле үзгәрде. Кеше бүгенге көндә күбрәк материяга, күбрәк акчалы эшкә, син иртәдән әче таңнан торып, кичкә хәтле эшләргә тиешсең, инде шушы заводка барырга тиешсең, минем анда бөтен нәселем шунда эшләде, син дә шунда эшләргә тиеш дип мәсәлән еш кына әйтәләр инде, яшь кардәшләребез дә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, нәтиҗәсе нинди? Әгәр дә кемнеңдер маһирлыгы мәсәлән шушы эшкә бара икән, ул шунда эшләсен. Әмма ләкин дин юлында, дин өлкәсендә эшләүче, дин өлкәсендә булучыларны инде юк эш дип һич тә санамасын. Чөнки бүгенге көндә кешеләр, әлхәмдүлилләh, тамаклары тук. Шулай бит, ипигә аш утыручылар юк. Бүгенге көндә турыр урыннары бар, әлхәмдүлилләh. Бүгенге көндә кешеләргә карый машиналары күбрәк торын бүгенге көндә. Шулай бит, Казанда бер йөреп, бер нитеп булмый. Шулай бит. Әмма ләкин һаман бәхет юк. Һаман бәхетсезлек, һаман төрле килеп чыгыш ниләр, төрле вакыйгалар, ызгышалар, талашалар, үтерешәләр, Алла сакласын, шулай бит, аерылышалар. Менә бүгенге көндә официаль статистика нәрсә дип әйтә? Менә 2018 елның январеннан алып май аена хәтлек ялгышмасам, 100 пар өйләнсә дип әйтә, аларның 83-е аерылыша дип әйтәләр. 83%. Уйлап карагыз, 83%. Бу нәрсә дигән сүз? Кешеләр бәхет таба алмыйлар. Кешедән тормыштан тәм таба алмыйлар. Ни өчен? Чөнки тыштан бөтен әйберләре бөтен әйберләре бар, тамаклары тук, әмма ләкин эштә күп вакытта бушлык. Күп вакытта юк изгелек, юк яхшылык, рухи байлыклары бик әз, бик шамалы. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә дин өлкәсендә укучылар, дин укучы кардәшләр булсын, мәсәлән, мөслимәләр булсын, сеңелләребез булсын, мәсәлән, әгәр дә алар шушы ихласлыклары белән, тырышлыклары белән бу өлкәдә укыйлар икән, укысыннар, аларны наоборот нитригә кирәк, үстерергә кирәк, күңелләрен күрергә кирәк. Шулай бит. Чөнки чынлыкта бүгенге көндә әлхәмдүлилләh бөтен ишекләр ачык. Шулай бит. Бүген инде Аллаһ Тәгаләгә ышанган өчен, намаз укыган өчен беркемне төрмәгә япмыйлар, беркемне дә җәберләмиләр. Һәм шуңа күрә мөмкинчелекләр бар. Һәм инде алар шушы өлкәдә укысыннар, һәм инде аннан соң кайтып кешеләргә файда китереп, кешеләргә хаклыкны күрсәтеп, кешеләрнең эчке рухи дөньяларын байытып эшләсеннәр. Икенче яктан, шулай ук әйтергә кирәк, кайсы бер үзебездән намаз укучы кардәшләребез арасыннан ни өчендер менә шул ук мәсәлән укуны, дини сабак алуны, нинди дә булса, мәдрәсә булсамы, ни булсамы, тоже ничектер теге җиңелгә карыйлар, җиңелгә саныйлар. Бер вакытны бар иде бер егет инде, бер кардәш, моның вакытлыча бер эше бар иде. Һәм моннан сорыйлар икән, ну вакытлыча эшең бар, хәнәс эшлисең инде хәзер.
Планнарың нинди алда дип әйтә. Тегесе ни дип әйтә инде, тырышырмын ди, яхшы эш табырга дип әйтә, акчалы эш. Монда барырмын, тегендә барырмын, тырышырмын дип әйтә. Әгәр дә бер дә барып чыкмаса, мәдрәсәгә китермен укырга дип әйтә инде. То есть инде самый иң теге кадерсез булган теге на все случаи жизни дигән шикелле, запасной вариант шикелле булып калды мәдрәсә. Юк, җәмәгать, аның өчен инде кеше ихласлы булырга тиеш, аның өчен кеше инде атап, уйлап барырга тиеш, һәм шуңа күрә ул теге просто гына вакыт үткәрү, гомереңнең күпмедер вакытын шунда булдыру дигән сүз түгел. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы нәтиҗәсе, бу сүзләрнең нәтиҗәсе нинди? Кешенең кайда, нинди өлкәдә мөмкинчелекләре, тырышлыклары бар, нәрсәгә ул оста, шул өлкәдә эшләсен, шул өлкәдә башкаларга файда китерсен. Әйе. Һәм Пәйгамбәрбез дә саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, кешеләр дип әйтә, кыямәт көнендә булыр шундыйлары дип әйтә, һәм кем ди күп намаз укыган булса, аны җәннәткә намаз ишегеннән чакырырлар дип әйтә. Һәм булыр кайсы бер кешеләр дип әйтә, әгәр дә ул ди шушы сугыш осталыклары, ватанны яклау, динен яклау, гаиләсен яклау өлкәсендә зур маһирлыгы булса, аны инде җәннәттә махсус ишектән чакырырлар дип әйтелә. Кемнеңдер дип әйтә, әгәр дә садака бирүдә мөмкинчелекләре бар, тырышлыгы бар, һәм теге ние дә юк, теге жадности, саранлыгы да юк дип әйтәбез инде, әйме? Булмаган кешеләрне җәннәткә ди садака ишегеннән чакырырлар дип әйтә, һәм ди ураза тотучылар исә дип әйтә. Ураза тотучылар, кем күп итеп ураза тотты, аларны җәннәткә раян ишегеннән чакырырлар дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм шунда бу сүзләрне тыңлап утырган Әбу Бәкр әс-Сиддиқ, Пәйгамбәрбезнең иң якын сахабәсе, Гайша анабызның атасы, ул әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, һәрбер ишектән дә чакырылган кеше булыр микән?" дип әйтә. Һәрбер ишектән дә чакырылган кеше булыр микән дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям дип әйтә, әйе дип әйтә, һәм мин телимен ди, син булырсың ул шул кешеләр исеменнән дип әйтә. Ягъни шулар арасыннан Әбу Бәкр син булырсың ди, сине җәннәткә һәрбер ишектән чакырырлар дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям. Галимнәр бу хадисне ничек аңлаталар? Галимнәр әйтәләр, бөтен өммәтебездә ди, Әбу Бәкр шикелле бөтен өлкәдә дә маһир булган, бөтен изгелек юлында да уста булган, тырыш булган кеше кебекләр ди, алар бик аз дип әйтә. Әмма ләкин кешеләрнең күпчелеге алар ди нинди дә булса өлкәдә алга киткәннәр. Әмма ләкин икенче эшләрдә аларның я җитешсезлеге, яки аның кадәр тырышлыклары аз дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дип әйтә, шушы Әбу Бәкр кебек кешеләрне дип әйтә, җәннәткә бөтен ишекләрдән чакырыр дип әйтә. Әмма ләкин калган өммәтнең булган кешеләре дип әйтә, аларның һәрберсенә бу дөньяда нәрсә эшләде? Нинди изгелекләрне күп кылды? Теге рус әйтмешли, в чем он преуспел? Шул ишектән чакырырлар дип әйтә шушы галим. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә бүгенге көндә өммәтебез маһир булган уста кешеләргә бик каты мохтаҗ, специалистларга мохтаҗ. Һәм специалистлар дигәч, мин алмыйм гел теге дин өлкәсен генә. Ул тормышыбызның бит инде тормышыбыз бөтенләй берне үз эченә ала. Шулай бит, тормышыбызда дин дә бар, тормышыбызда гыйбадәт бар, тормышыбызда быт бар. Шулай бит, кешенең үзара мөгамәләсе, хатыны, ире белән булган мөгамәләсе, шулай бит, туганнары белән, якыннары белән мөгамәләсе, җәмәгатьтәге мөгамәлә. Мәсәлән, Кабан арты мәчетенең җәмәгате, мәсәлән, приходы дип әйтәбез безнең урысча, мәсәлән, әйме, Фулан мәчетенең, Казан шәһәренең, Мамадыш шәһәренең, Чаллы шәһәренең җәмәгатьләре, әйме? Ягъни безнең һәрберебезнең тормышыбыз шушы әйберләрдән тора. Һәм еш кына без мөхтәрәм җәмәгатьнә, мөселман өммәте, еш кына без тормышыбызның бөтен өлкәсендә дә үрнәк булырлык. Зур гыйлемле специалистларга бик зур мохтаҗ без мөхтәрәм җәмәгать. Менә хәтта менә гап-гади бер әйбер. Хатын кыз балага усса, бара больниска, шулай бит, больниста күпчелек вакытта УЗИда утыручы кемнәр? Ир кешеләр. Ә бит анда
эшне ачырга кирәк. Аңа бит инде ул теге аппараттан йөртер өчен, итер өчен нитергә кирәк. Әйме? Һәм юк бу үзенең бүгенге көндә уста мөслимә бикәләребез дип әйтәбез инде. Әйме? Кайсылары менә шушы өлкәне үзләренә алырлар иде. Юк, мәсәлән, бүгенге көндә яки бик әз, әйме? Бик әз намазда булган, иманлы булган һәм бала табучы хатынга яхшысын гына тели торган бала таптыручы гинекологларыбыз бик әз. Шулай бит. Һәм шул ук мәсәлән инде алдымда хатын-кызлар утырганга инде сезгә генә кагылышлы мисаллар инде. Шул ук мәсәлән теш яматучы яхшы мөслимә кардәшләребез, намазда булган мөселман иратларыбыз бик күп. Әлхәмдүлилләh. Яхшылары бар, бик теге тырышып эшли торганнары бар, җиренә җиткереп нитә торганнары бар. Әмма ләкин мөслимә кардәшләребез арасында андыйлар юк, андыйлар әз. Һәм шуңа күрә менә без җәмәгать үзебезгә, балаларыбызга, оныкларыбызга шуны сеңдерергә кирәк. Эй улым, кем генә булсаң да бул, кемне телисең шул бул. Строитель буласың килә икән, строитель бул. Архитектор буласың килә икән, архитектор бул. Врач буласың килә икән, врач бул. Башка төрле һөнәр иясе буласың килә икән, бул. Әмма ләкин ул һөнәреңне камил рәвештә өйрән. Килделе киттеле түгел, яхшы иттереп өйрән, әйме, иткан кыл дип әйтәбез инде без, әйме. Камиллек күрсәт һәм аннан соң Аллаһ Тәгалә диненә һәм мөселманнар өммәтенә файда китерерлек эшләр кыл дип инде әйтергә тиешбез. Һәм аларны инде шушы теге рус әйтмешли побуждать итәргә, шушы эшкә чакырырга тиешбез. Һәм шуңа күрә әлхәмдүлилләh менә бер көнне дә бер кардәш белән сөйләшеп утырдым. Инде кызы мәктәпне тәмамлаган, яулыклы, хиҗаплы, намаз укый. Мәйтәм, кайда бирдең инде кызыңны? Медицинскийга бирдем ди. Мәйтәм, нәрсә нитергә телисең соң? Ну, белмим инде, бер терапевт булыр инде, мәйтәм. Диксең, мәйтәм, шул нигә бирмисең, мәйтәм, хатын-кызларын дәвалый торган, мәйтәм, нигә бирмисең? Мәйтәм, бу үсен көнә бик зур кытлык бит инде, мәйтәм. Һәм инде уйлагачны, әйе, шунда бирермен инде дип әйтә инде. Инде мөслимә кардәшләребезгә файда китерсен һәм инде яхшы белгеч булсын дип тырышырмын дип инде әйтте. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бу хакта булай дип әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям булай дип әйтә. Һәм инде аны кайсы бер галимнәр зәгыйф дип әйттеләр, әмма ләкин аның мәгънәсе сахих, аның мәгънәсе дөрес. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә дип әйтә, сез кылган гамәлләр арасында иткан белән эшләнгән гамәлләрне ярата ди. Иткан нәрсә дигән сүз? Ягъни җиренә җиткереп, камил рәвештә бер җитешсезлексез эшләгән эшләрне ярата дип әйтә дигән сүз килә хәдистә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебездә, неважно, чтобы без, мәсәлән, кемдер мәчеттә эшли, кемдер заводта эшли, кемдер пекарняда эшли, әйме, без төрледән төрле. Шулай бит, безнең осталыкларыбыз төрледән төрле. Әмма ләкин әгәр дә без һәрберебездә шушы осталыкны күрсәтсәк, һәрберебездә итканны күрсәтсәк, җитешсезлекләрдән саклансак, әйме, эшебезне иң камил рәвештә башкарсак, җәмәгать, ул вакытта үзебезгә файда китерербез, ул вакытта тирә-яктагы кешеләргә китерербез, җәмгыятебезгә файда китерербез, һәм инде Аллаһ Тәгалә Раббыбыз да шушы гамәлдән безнең риза булыр. Һәм шуңа күрә инде дәресемнең ахырында шушы 2 аят алдык инде без, әйме, Аллаһ Тәгалә әйтте, һәрбер кеше үз чишмәсен белде ди, ягъни үзенә тиешле булган чишмәсен белде дип әйтә. Һәм шулай ук һәрбер кеше үз табигатына карап гамәл кыла дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, эшләгез, гамәл кылыгыз ди. Һәрбер кеше нәрсә өчен барлыкка китерелгән, нәрсә өчен халык ителгән, шул юл аңа җиңеләйтелер дип әйтә Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә хәерлесен насыйп итсен, инде эшләребезне җитешсезлекләрдән сакласын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.